Җиңел түгел яңа сүз әйтү, күңел офыкларын киңәйтү. Әйтергә кирәк, без әйтмәсәк аны кем әйтер? Яшь чакларда яздык җан ваклыгын, сылтама син диеп заманга. Күпме еллар үтте, җан сызлавы һич тә кимемәгән һаман да. Яшиселәр килә һәркемнең дә, гомер бирелгән бит бер генә. Кеше лаек, хәтта тиеш үз бәхетенә, тамырланган туган илендә. Кимеп барган чакта милли үзаң, яңгыраган да чын милли җырлар. Гаҗәеп хәл! Без үсәбез, акча мәңгелек дип калкып чыга миллиардерлар.